Selam dostlar. Zülfiye mena bugün nindir bulak hazırladım degeni, özü sınğa kalgan indi. Olmaz. Kelip çıkmadı. Nerse kelip çıkmadı Zülfiye? Şuna degen bulak. Nindirek bulak yok. Syomkaga vaqtında kelu degen. Yarı Zülfiye aydasin bir şey olma. Meni köptengi xayalım idi. Xıyalım? Erten turib, tezgine jiyinib, syomkaga senden de birinchirek kelip otururga. Yarı Zülfiye ayda әліге biz tapşırmaya başlayıq. İndi bizim tamaşaçılar ketip turalar bizni. Ayda alaysa. Ayda. Qatnaşıcılar әтиәниләр нәрсә хис итә икән? Әйдәгез тизрәк аларның үзләреннән сырыйк. Һәм башка безгә таныш булмаган исемнәр. Нишләп син алмас? Senin xıyalını şınğa aşırab Zülfiye. Dinде сан калдым. Ул шуңга ашмады. Әмінен bugün efir vaxtında başlandı. Şanmasan dostlarımızdan sıra. Чыннанмы? Gördün mü? Şu an kuran min senin xıyalını şınğa aşırdım Zülfiye. Юк, бигебәт инде ул. Ләкин нәрсәдән чыгып кына шундай яхшылык эшләргә булдың әле син? Булай гына? Юк, алмас. Мен калса син нәрсәдер әйтеп бетермисең, алмас. Да, дуслар, мен хәзер киләм, яме, сез алдагы видеосманы картарсыз. Алмас. Мин татар баласы юк, бу булайда билгеле фактның констатациясы түгел, яңа бик кызыклы бәйгенең исеме. Татар халкы тарихын өйрәнү, милли мәдәниятен өйрәнү, укучыларның иҗади эшчәнлеген арттыру. Тагын нинди максатлар куя икән бу бәйге, тиздән белербез. Күптән түгел Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе ярдәме белән Шаян ТВ каналы оештырган Мин татар баласы республика күләм иҗади эшләр бәйгесенә гаризалар кабул итү тәмамланды. Һәм бүген жюри коллегиясе һәм оештыру комитетының киңәйтелгән утырышы узды. Бәйгегә килгән эшләрне тәҗрибәле жюри бәяли. Алдан ук билгеле критерийлар бар иде. Ләкин һәр жюри да үзенең махсус критерийларын билгеләгән иде. Бүгенге эшләрдән сез нәрсә көтәсез, нәрсә күрәсегез килә? Сез инде монда профессиональ ягына күбрәк басым ясаячаксызмы? Ясалу техникасына рәсем буларак инде, яисә мәгънәгәме? Беренче урында иҗат булырга тиеш. Вообще творчество дигән сүз инде. Мәгънә, смысл тоже беренче урында. Профессионал җагы тоже кирәк. Ансыз булмый бит. Күрсәтеп булмый ансыз. Менә шуларны көтәбез инде. Но беренче урында иҗат. Бүгенге секундда 200-дән артык анда эш кабул ителде. Алар кемдә үзләренең анда күренеп тора бит, бала эшләгән мул эшне. Ягъни эшләгәнме, тиз эшләгәнме. Мин дә бала мәктәпкә йөргәндә үзем эшләп бирәдем кайбер рәсемнәрне. Анда сразу күреп алалар да инде. Ну, моны бит инде бала эшләмәгән диләр. Монда терес һәм дөрес билге бирелә инде. Шуны гына әйтәсе килә. Бәйгегә татар халык әкиятләренә, шулай ук татар халык мәкаләләренә нигезләнеп иҗат ителгән рәсемнәр һәм кул эшләре, эшләнмәләр кабул ителде. Җиңүчеләр 2 номинациядә билгеләнәчәк. Һәр номинациядә 2 яшь категориясе каралган. Жюри әгъзаларын бик катлаулы эш көтте, чөнки барлыгы бәйгегә 260-тан артык эш килгән. Жюрилар фикеренчә, конкурска тәкъдим ителгән эшләрнең дәрәҗәләре, әмма укучыларның иҗатка, татар мәдәниятенә һәм халкыбызның гореф-гадәтләренә карата кызыксынуы зур горурлык тудыра. Безнең милләтебезнең мәдәниятын, байлыгын күрсәтер өчен кирәк бу бәйге. Һәм без бик рәхмәтлебез Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе ярдәме белән үткәрелгән бу бәйге Шаян ТВ каналында. Жюриларга да рәхмәтлебез. Менә безнең бүген беренче турга йомгак ясыйбыз. Бик тиздән икенче этапка үткән 40 катнашучының исемнәре билгеле булачак. Инде җиңүчеләрне акчалата бүләкләр көтә. Син кемнеңдер хыялын чынга ашырасың килә икән, үзеңә ошаган эшкә тавышыңны бирергә онытма. Olmaz.
Әйт миңа эш ниде икәнен. Зөлфия. Ой, метем алмас не теге. Нәрсәгә шундый зур хөрмәт күрсәттең минем хыялымны чынга ашырдың? Ярый, Зөлфия. Бүген бәйрәм. Шулай гади генәме? Гади генә түгел, бүген бөтен дөнья хыял бәйрәме, Зөлфия. Булды. Хыял көне. Тагын бакчада үскән бәрәңге көне түгелме? Зөлфия, мен шаярмыйм. Шунда әйтәм, бүген 25 сентябрь көне бөтен дөнья хыял көне. Һәм инде шуңа күрә мин сине хыялны чынга ашырга булдым. Ну, алайса, сиңа бик зур рәхмәт, Алмаз. Ярый, әйдә тамашачыларның да хыялын чынга ашырыйк. Аннары мин сиңа бу бәйрәм турында күбрәк сөйләрмен. Тамашачыларның нинди хыял? Киләсе видеоязманы карау. Әйтәк алайса. Сәлем, егетләр һәм кызлар. Күптән түгел Казанда беренче бәйсез дәүләтләр берлеге уеннары булып узды. Һәм анда безнең Рәсәйнең данын менә дигән егетләр яклады. Ышанмыйсызмы? Ышанмасагыз, хәзер аларның үзләре белән сезне якыннанрак таныштырам. Һәм нәтиҗәне үзегез ясарсыз. Ильяс Фатыхов, спортсмен. Идел буе дәүләт физик культура, спорт һәм туризм университетында белем ала. Халыкара, бөтен Рәсәй һәм республика күләм ярышлар җиңүчесе. Беренче бәйсез дәүләтләр берлеге уеннарында бронза медаль иясе, спорт мастеры. Мин карате белән 14нче ел шөгыльләнәм, ул 5 яшьтән булып чыга. Мин абыйым артыннан каратега килдем. Булып чыга баштан минем абый тренировкаларга йөри башлады, аннан артыннан мин йөрдем шуларда инде. Беренче вакыт бик авыр иде. Мин бик каты идем тренировкаларның ахырына кадәр калып бетә алмый идем, ял итеп утыра идем бик вакыт. Бик күп тапкыр ташлыйсы килә иде. Ләкин абый калдырды, әни калдырды һәм тренерлар калдырды. Бөтенесе әйттеләр, юк, шөгыльләнергә кирәк, вакыттан соң бөтенләй булып чыга. Бәйсез дәүләтләр берлеге уеннары әле беренче генә тапкыр үткәрелсә дә, ул иң зур чараларның берсе булып санала. Син аңа озак әзерләндеңме? Мин исемгә уеннары турында бик соң белдем. Шуңа күрә әзерләнергә вакыт аз калган инде. Һәм без 1-2 атна гына әзерләндек. Аннан соң Россия сборныйсы белән тренироваться иттек бер тапкыр, һәм шуннан соң инде татамига чыктым. Соревнованияларга барганда һәр вакыт җиңү артына барырга кирәк. Син үзеңә ышанмасаң, син беркайчан җиңә алмаячаксың. Шуңа күрә менә җиңәм дип кенә татамига чыгарга кирәк. Сез күп кенә ярышларда катнашасыз. Алар арасында иң исеңдә калган берәрсе бармы? Бер ярышта булган инде шундый хәл. Мин икенче көндә ярышны сугышырга тиеш идем. Һәм соревнованияларның беренче көнендә безне тренер разминация итәргә җибәрде. Һәм шунда без разминация иткәндә минем биткә аяк белән типтеләр. Һәм минем күз астында фингал чыкты, һәм күзем ябыла башлады. Шундан соң мин икенче көнне ярыш көнендә сугышканда судья минем битемне күреп, миңа суктылар дип уйлады, һәм шуңа күрә минем соперникка җәзалар бирә башлады. Һәм менә шуннан бик көлкү ситуация булып чыкты. Җиңдеңме соң бит? Җиңдем. Карате вакытында хәрәкәтләр генә ясап калмыйлар, әле төрле тавышлар да чыгаралар. Алар нәрсәне аңлата? Ул тавышлар нәрсәне аңлата, мин аны точно белмим, чөнки безгә дә аны әйтмәделәр. Ләкин мин ишеткән идем, спортсмен кычкырганда, ул ишетер, тизлек суга башлый, аның акцентлары булып чыга уларлар вакытында, менә шуңа күрә кычкырабыз дип безгә аңлаттылар. Чөнки син кычкырганда синең бүтән энергияң чыгачак, һәм шуңа күрә синең атакаларыңда әйбәтрәк булачак. Мин бер вакытны карате белән шөгыльләнә башлаган идем инде. Хәзер менә дәвам итәргә уйлыйм. Син миңа берничә алым күрсәтерсеңме? Әйе, күрсәтәм. Киттек. Баштан без стойкага басабыз. Димәк, безнең бер аяк алда, икенчесе артта, куллар менә булай торалар. Без алда торган аяк белән алга басабыз, һәм артта торган кул белән сугачакбыз.
Хәзер киләсе алыңа күчәбез. Ул менә моны. Миңа калса безгә бурында бераздан туктатырга кирәк. Без тукталыш ясабыз, сез тапшыруны алга да барабыз. Ялма, сөйлә инде хәзер. Мин үз сүземдә торам, Зөлфия. Бөтен дөнья хыял көне. Беренче тапкыр 2012 елда Колумбия университетында барлыкка килә. Димәк, бу көнне без нишлибезне хыялланып утырабызмы? Юк, Зөлфия, хыялланып утырырга кирәкми, хыялларны чынга ашырга кирәк. Идеалайса, бер хыялны чынга ашырабыз. Әйдә. Менә мәсәлән, безнең Шаян ТВ телеканалы күптәннән үзенең TikTok аккаунтын булдырасы килә иде. Һәм ул аның бик яхшы килеп чыкты. Әйдә карыйбыз. Әйдә. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургалиулы Миңнеханов ярдәме белән 2021 елның 1 август көнендә Шаян ТВ телеканалында TikTok Шаян ТВ фабрикасы үз эшен башлап җибәрде. Әлеге фабриканың төп максаты татар телен популярлаштыру, татар балаларын берләштерү. TikTok Шаян ТВ фабрикасын ачып җибәрү белән бергә махсус контент ярдәмендә бөтен дөнья балаларын туган телгә, милли мәдәнияткә тарту мөмкинлеге туачак. Семья заставляет твои глаза сиять. Дай 5, Россия, дай 5, дай 5. Бүген без Шаян ТВның TikTok аккаунты йөзләре белән танышырбыз. Ләкин сез инде аларны яхшы беләсездер. Алар Шаян ТВ йолдызлары. Мәсәлән, яраткан Дәвани. Эльфина апа, сөйләп китегез менә, сез бу TikTokка гомумән ничек килеп эләктегез, видеолар төшерү ничегрәк бара? Миңа калса видеоға төшіру бик әйбәт бара дип уйлыйм, чөнки ул минем үземә бик нык ошый. Ник дигәндә, мине яшьләр чакыргач, мин шул хәтле сөенеп килдем моңа име. Аны ничек дип аңлатырга да юк. Менә август айыннан башланып китте бит. Инде бу безнең чыгуларыбыз, президентыбызга бик зур рәхмәт. Ул шулай хәер хак булып, яшьләргә һәрвакыт юл ачып тора бит инде безнең. Бу бигрәк тә менә шушы Шаян ТВның безнең чын үзебезнең татар телендә эшләп килгән Шаян ТВның TikTok'ы миңа ул бик ошый. Чөнки кыскалыкта осталык диләр, хәзер заман таләбе дип уйлыйм инде мин аны. Замана балалары озак сәгатьләр буе синең сөйләп утырганыңны алай тыңлап та торамый, алар гына түгел, үзебез дә хәзер инде. Кыска заманга ияреп, менә чын мәгънәсендә кыскалыкта осталык дип юкка гына әйтмиләр. Шул кыска гына вакыт эчендә нәниләребезнең күңеленә кемнәр безне карый, менә аларның күңелләренә шундый яхшылык, матурлык, ягымлылык, яктылык ырлыклары күчерәсем килә минем. Менә барбер бит инде ул күңелгә кирип кала. Ул әйтәләр бит әле, 100 кат сөйләгәнче бер кат күрүң яхшы дип әйме. Менә аның телевидениеның бүтән хикмәте дә шундадыр инде. Күрәсең һәм инде рәхәтләнеп шул синең күңелеңә кирип кала. Менә сез төшкән күпчелек видеолар безнең аккаунтта, алар теге татар телен өйрәнү белән бәйле инде. Менә сез аңа ничек карыйсыз? Ул да бит инде шулай яңа форматта аңлатыла. Әйе, менә бу инде миңа калса, минем күңелемнән, чын күңелемнән эшләгән минем максатым да шулдыр. Чөнки безнең Шаян ТВ да бит инде ачылды, телевидениебез менә шул 24 сәгать буена чын татарча сөйләп тору. Балалар үз телләрен камил белсеннәр дигән минем менә чын күңелемнән максатым. Аныкларым да бит инде карый барсы дәйме. Алар рәхәтләнеп үз телебездә сөйләшәләр. Менә шушы TikTok'та кыска гына мәкаләләр, әйтемнәр, тизәйткечләр, аларны менә күбрәк аларга җиткерәсем килә. Минем шул хәтле яратам менә бу анда катнашуымны. Инде мине караучылар да шундый күп караучыларны, тамашачыларны табуыма мин уйыма да китермәдем, булай килеп чыгыр дип. Минем әйтәм, бүтән уем менә яшәүнең мәгънәсе үз телеңне җиткерү, үз балаларыңа, үз нарасыйларыңа, үзе безнең телебез бит гаҗәеп матур. Ул менә көмеш чыңлы, талгын моңлы дип әйтәләр бит, чыннан да көмеш чыңлы. Ул үзенә бер моңлы, үзенә генә хас матурлыгы бар бит аның. Менә шул бүтән матурлыгын нәниләребез, үзебездән соң килгән балаларыбыз, ыныкларыбыз шуны сакласыннар. Алар да менә шулай тапшырсыннар үзләреннән соң килгән буыннарга. Бу мин аңа бик ышанам. Безнең телебез яшәячәк. Бу татар ул мәңгелек.
ул шу хәтле көчле халык, гырур халык, моны аңлата белергә генә кирәк. Менә без әгәрдә шушы үзебезнең халкыбызның горурлыгын, илебезне яратуны, җиребезне яратуны, үзенең татар булу белән булган горурлыгын күңелләрендә тойсалар, менә бу бик әйбәт булар иде. Безгә шул бердәмлек, татулык, тынычлык һәм инде менә иң мөһиме үзеңнең татар булуың белән горурлану, горурлык хисе. Янәсе, мин кемнән ким? Татар бик көчле халык, бик батыр халык, горур халык. Менә шуны җиткезә белү генә кирәк безгә. Менә бөтен уем, бөтен теләгем нарасыйларыбызга да, нәниләребезгә дә, халкыбызга да менә шуны аңласак, шуны аңлап яшәсәк, без бик көчле халык һәм җиңелмәс, бердәм, әйбәт, горур халык дип уйлыйм мин. Һәм шуннан да шулай бит. Рәхмәт, бик зур. Гомумән TikTok Шаян ТВ фабрикасы туган телне өйрәнү белән бергә трендлардан да артта калмый. Иң популяр видеоларда 300 меңгә якын карау җыелган, ә язылучылар саны 13 меңнән артык. Самира әйтеп китәле, менә син дә TikTokта, безнең Шаян TikTokында актив катнашасың. Үзеңә синең ошыймы һәм нинди роликларда яратып төшәсең? Миңа инде әйбәттә бик ошый. Мин бик TikTokны яратам, үзем дә төшәм. Шаян ТВда гына түгел, үзем дә төшәм. Бик күп балалар да үзләре төшә и мин яратам. Нинди видеоларны күбрәк яратасың, нинди жанрда? Җырлармы, биюләрме, ничегрәк анда? Биюләр яратам. Менә мин беренче мин катнашкан видео, ул минем иш идея. Мин ишләрен ясыйм. Һәм миңа әни килә. Һәм тикшерә минем ишләремне. Мин әни киткәч, мин телефон карап башладым. Ишләр эшләү урынына. Әйе. Бу шундай профессионаллар белән эшләнгән трюк, аны беркайчан да кабатламагыз. Бу сезнең сәламәтлек өчен куркыныч булырга мөмкин әниләр тарафыннан. Менә үзең киләчәктә блогер буласың киләме син? Әлбәттә. Мин бик блогер һөнәрен бик яратам. Ул миңа килешә дә. Без дә шулай уйлыйбыз. Үзең нинди блогерлар карарга яратасың? Үзем TikToктан Дани Милохинларны, Валя Карнавал, Аня Покров һәм башка безгә таныш булмаган исемнәр. Әйе. Хәзер без Самира белән икебез бер TikTok чырып карарга булдык әле. Шаян ТВ TikTok'ына язылыгыз, безнең белән булыгыз. Бергә татар телен үстерик. Olmaz, син бала чакта нәрсә турында хыяллана идең? Мен, мәсәлән, биергә өйрәнсем килә икән. Мин сине бер өйрәтермен әле. Мин бөтен нәрсә турында хыяллана идем. Минем зур сәхнәгә чыгып җырлыйсым килә иде. Шуннан. Ләкин ничектер килеп чыкмады. Менә алайса инде мин бүген тагын бер синең хыялны чынга ашырачакмын. Ничек була инде бу? Миңа Шаян ТВ каналы булышачак. Тукта, Шаян ТВ җыр. Син сәйләм проектының яңа сезонында түгелме? Мәхтә шулай Зөлфия. Аны безнең YouTube каналында бит карарга була. Шуннан. Әйдә без аны эзли торыйк. Тамашачылар безнең яңа сюжетны карый торсын. Беләм.
Сәлем дуслар, нихаят безнең Сәйлән проекты 3нче сезонын ачып җибәрде һәм бүген бездә ярым финал. Катнашучылар әти-әниләр нәрсә хис итә икән? Әйтегез тизрәк аларның үзләреннән сырыйк. Әлеге фестиваль татар халык классик һәм эстрада җырларын талантлы башкаручыларын ачыклау һәм аларга ярдәм итү максатыннан оештырыла. Без уку башыннан бик нык, бик яхшы итеп әзерләндек. Миңа репертуарны укытучыларга булышты. Мин бүген мин жазман дигән җырны җырлыйм. Бу проект телеканалыбызның визит карточкасына әверелде. Ел сайын ул бөтен республикадан меңләгән малайлар һәм кызлар игътибарын җәлеп итә. Һәм бу гаҗәп түгел, чөнки Сәйлән фестивале чын йолдыз булу мөмкинлеген бирә. Фестивальнең яшь категориясе 6 яшьтән 14 яшькәчә. Мамалышка укучы апама Лилия Накиповнага кабатларга йөрдем. Яхшы, әмма костюмга килгәндә ничек әзерләндегез? Ничек образ сайладыгыз дип әйтимме? Татар орнаментлары белән шигешле сойларга булдык. Кимегез нәйме? Ким. Бүтән катнашучыларга нинди теләкләр теләдегез? Уңышлар финалга үтсеннәр. Яхшы, мин сиңа да шулай ук уңышлар телим. Фестиваль 4 этаптан тора. Беренче этап читтән торып катнашучыларны гаризалар буенча сайлап алу. Икенче этап Шаян ТВ сайтында тавыш бирү. Өченче ярым финал һәм иң соңгы этап финал. Әлеге этапта иң яхшы башкаручылар ачыклана. Biz indi 5 yaştan, 6 yaştan, dürüst etkende 6 yaştan şıgıllana başladık. Akırına miyana şu muzikaga tarta başladım. Çünkü miyanın selahatini kurup aldım da. Bakışada vaktinde hem indi şunu üstüremiz elde. Jırga kilgende biz indi bir yıl işleyimiz bu jır üstünde. Şuna göre uluma oğuşlar tilim bardik. Фестивальдә тәкъдим ителгән номерлар критерийлар нигезендә бәяләнә. Әлбәттә, артистизм, чиста тембр, матур яңгыраш һәм репертуарның туры килүе. Финалистлар жюри тарафыннан билгеләнә. Алар арасында танылган һәм популяр артистлар, композиторлар, педагоглар, продюсерлар һәм фестивальнең бурычларын популярлаштыруга ярдәм итүче башка шәхесләр. Әйтегез әле жюри әгъзаларының да хис кичерешләрен бераз тыңлыйк. Иван, әйтегез әле, ничек сезгә катнашучыларның чыгышлары? Безгә бик авыр булачак. Шуннан да, чөнки һәрберсенең ниндидер үзенең нечкәлекләре бар. Кемдер эмоция белән ала, кемнеңдер тавышы көчле һәм менә шушы балалар арасында иң-иңнәрне сайлап алу бик авыр булачак. Bilmiyorum nişlerimiz әле. Әлегә без ярым финалда, әлбәттә, әле тагын балаларны тыңлаячакбыз, ләкин менә әле тыңлаган балаларның барысының да репертуары дөрес сайланган, яшьләренә тематикалары, җырларның туры килә. Проект яшь артистларга үзенең иҗади потенциалларын ачарга ярдәм итә һәм аның киләчәк үсеше өчен барлык шартлар тудыра. Әйнде безнең Сәйлән фестивале дәвам итә, катнашучыларны алда финал көтә. Шуңа күрә сез дә, дуслар, Шаян ТВ каналында карамый калмагыз. Менә алмаскара. Без бүген ярты сәгать эчендә күп хыялларны чынга ашырдык. Әйе, шуңа күрә хыялларга гына түгел, хыялларны чынга ашыра белергә кирәк. 25 сентябрь хыял көне булуына карамастан, ул көнне генә түгел, гомумән ел буе хыялланырга кирәк дип саныйбыз. Әйе, сезгә инде бүген хыялларны чынга ашырырга булышты Зөлфия һәм Алмаз. Хуш-хуш.